Эфирда Татарстанның көньяк чыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Намаз укыдылар, вагаз тыңладылар. Көньяк чыгыш төбәгендәге мәчетләрдә Корбан гаетләре узды. Гаражларны су басты. Канализациядан агып чыккан шакшы судан күлләүкләр җыелды. Кем гаепле һәм милек хуҗаларына нишләргә? Мәйданда яңа ел чыршысы. Ни сәбәпле июнь айында урамнар бәйрәмчә бизәлеш алды һәм ни өчен әлеге вакыйга әлмәтләрдә кызыксыну уятты. Мөселманнар төп бәйрәмнәрнең берсе Корбан бәйрәмен билгеләп үтте. Изге көн Әлмәт шәһәр стадионында бәйрәм намазы һәм вагаз белән башланды. Якынча исәпләүләр буенча футбол кырында 500-гә якын мөселман җыелды. Район буенча исә мәчетләргә 2000-нән 3000-гә кадәр кеше килгән. Аллаһу акбар. Узган елдагы кебек быел да гаит намазын уку урыны итеп шәһәр стадионы сайланган. Бу Әлмәт үзәк мәчете төзекләндерү белән бәйле. Гадәттә Корбан бәйрәменә халык күпләп килә. Шуңа да һава торышы мөмкинлек биргәндә мөселманнар футбол кырына җыелды. Гаит намазына килүчеләр саны шактый иде. Узган еллардагы исәпләүләр буенча үзәк мәчеткә 1000-гә якын һәм район буенча 3000-гә якын кеше килде. Соңрак дин кардәшләр Корбан чалу мәйданчыкларына кузгалды. Аның иң күләмлесе Экстрем парк территориясендә эшләде. Биредә ел сайын Татарстанның көньяк чыгышыннан һәм якын төбәкләрдән 20 һәм аннан да күбрәк авыл хуҗалыгы җитештерүчеләрен кабул итәләр. Быел мәйданга 1090 Корбан малы алып килделәр. Мәйданчыклар 2 көн дәвамында эшләде. Леногорскида Корбан бәйрәме төрле милләт вәкилләрен берләштерде. Татарлар, азәрбайҗаннар, таҗиклар, үзбәкләр һәм башкалар бердән булып җыелды. Әти бабалары белән балалар да килде. Мөселманнарны район башлыгы Рәгат Хөсәенов котлады. Безнең мәчетләрдә хәзрәтләребез матур нәрсәләр килә, зур эшләр алып баралар һәм дин ярыннан традициялар буенча, татар телен саклау буенча зур хезмәт куялар. Сезнең белән бергәләшеп, шушы эшне киләчәктә дә алып барырга булсын. Барыгызга да шушы эшләр өчен зур рәхмәтләрне белдерәм. Мәчет имамы Абдуразак Гимранов татар һәм рус телләрендә бәйрәм вагазы укыды. Ул Корбан бәйрәменең тарихы һәм традициялары турында сөйләде. Корбан китерү йоласының мәгънәсен һәм килеп чыгышын аңлатты. Азнакайда ел саен Корбан бәйрәме көнендә район башлыгы Мәрсил Шайдуллин инициативасы белән хәйрия акциясе үтә. Быел чарада 2000-нән артык төрле милләт вәкиле, мохтаҗ һәм аз керемле азнакайлылар, ветераннар, мөмкинлекләре чикле кешеләр катнашты. Төшке аш юбилейный стадионында узды. Әлмәттә бәйрәм шәһәр паркында дәвам итте. Биредә мөхтәсибәт белән хәйриячеләр Әлмәтләр өчен күңел ачу чаралары оештырды. Шәһәр мәчетләре бәйрәм кунакларын пулау белән сыйлады. Балалар өчен аттракционнарга керү исә бушлай иде. Мөмкинлекләре чикләнгәннәрне традиция буенча төшке ашка чакырдылар. Шулай ук бу көнне бушлай маршрут оештырылды. Автобус Ленин урамы буенча хәрәкәт итте. Бәйрәмнең асылы Корбан китерүне генә түгел, хәйриячелекне дә үз иченә ала. Әлмәт мөхтәсибәте һәм Ансар хәйрия фонды волонтерлары Ураза бәйрәме алдыннан 30 көн дәвамында 200 гаилә өчен ифтарлар оештырган һәм 300 гаиләнең йортына азык-төлек каплары илтеп тапшырган. Корбан бәйрәмендә дә игелекле гамәлләрен дәвам иттеләр. Шәһәр паркы кафесында инвалидлар өчен төшке аш әзерләделәр. Ул 80 кешегә исәпләнгән иде. Нашли время, пришли, несмотря на сложности выходной день. Мы очень рады, что вы с нами. Һәр вакыттагыча шәһәр паркындагы бәйрәмнәрне халык үз итә. Бу елда Алмат шәһәр урында юк иде. Биредә баллы мамык өчен чират, читтәрәк, сабын куыгы тамашасын күзәтәләр яки бушлай аттракционнарга үз нәүбәтләрен көтәләр. Әлбәттә пулауга да чират тезелгән. Төрле урыннарда 9 мәчет кайнар ризык белән сыйлады. Һәр кайсы 250 кеше исәбеннән пулау әзерләгән иде. Гаражларны канализация суы баскан. Шевченко һәм Монтажная урамнары киселешендә коллекторда авария килеп чыга. Берничә көн дәвамында территорияда шакшы су җыелып тора. Бу милекчеләргә гаражларына үтәргә комачаулый. Берничә урында агынты сулар корылмаларга ук үтеп керә. Милек хуҗалары мондый хәлнең беренче тапкыр гына булмавын сөйли. Шакшы ис таратучы су Шевченко һәм Монтажная урамнары киселешендә гаражлар тирәсенә җыелган. Канализация су үтеп кергән корылмалар турында хәбәр социаль челтәрләрдә таралды. Әйтүләренчә, мондый хәлләр кабатланып тора. Гараж хуҗалары даими рәвештә су басудан гына түгел, калдыкларның җир өстендә калуыннан уңайсызлыклар кичерә. Начался дней 5 назад. Сначала начался он оттуда сверху, сюда не доходило. И потом начало топить гаражи. Вот, соответственно, вонь, запах. Иратның гаражы югары урнашканга күрә анда су үтеп кермәгән. Кого-то прям затопило внутри гаража. Кого-то затопило, да, вот некоторые гаражи полностью там, получается, затекло.
тот же запах остался, и уже просто не выветришь все. Водоканал хезмәткәрләре мондай аварияларның канализацияга шүпшар ташлаулары нәтиҗәсендә торбаларның тыгылуы сәбәпле теркәлүен әйтәм. Андый вакытта водоканалга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Мондый очраклар кабатланмасын өчен водоканал хезмәткәрләре әлмәтләрдән канализация системасына шүпшар һәм калдыклар ташламауларын сорый. Зей районы территориясында ел башыннан 86 янгын теркәлгән, аларның күпчелеге 69-ы табигый янгыннар санала, ягъни шүпшар, коры, үлән һәм санкцияләнмәгән шүплекләр янган. Мондый хәл Путник гараж берләшмәсендә дә теркәлгән. Шәһәр читендә күтәрелгән кара төтен шунда ук игътибарны җәлеп итә. Ул тиз арада камап ала. Гараж берләшмәсендә иртәнге якта кешеләр дә була. Янгын турында хәбәр бердәм диспетчерлык хезмәтенә иртәнге 8-нче яртыда килә. Урынга янгын коткару гарнизоны һәм 41-нче янгын часты каравыллары чыга. Аларга бер юлы 2 урында янгын сүндерергә туры килә. Санкцияләнмәгән шүплектә токталар, кагаз, иске җиһазлар, машина шиналары дөрләп яна. Шүплекләрнең куаклыклар арасында булуы янгын сүндерүне катлауландыра, ут куакларга да күчә, белгечләр янгынның сәбәбен ачыклый. Лениногорскида вакансиялар ярминкәсенең 2-нче һәм соңгы этабы узды. Анда шәһәрнең югары һәм урта уку йортлары студентлары эшсез буларак теркәлгән төбәк кешеләре катнашты. У меня есть тема культуры. Вы городская? Да, я городская. Конкретно. 14 эш бирүче халыкка 186 вакантлы эш урыннары тәкъдим иттем. Һәрберсе үз оешмасы, эш урыннары һәм куелган таләпләр турында сөйләдем. Чараның төп максаты тиз арада эш табу һәм хезмәт баскычы буйлап күтәрелүгә ярдәм итү. Ярминкәгә килүчеләрнең берсе Альфред Садыков, политехника күллиятының 3-нче курс студенты. Киләчәген үз һөнәре белән газ һәм нефть үткәргечләре төзү һәм эксплуатациялау юнәлешендә бәйләргә планлаштыра. Бу җәйдә Альфредны Түбән Камага эшкә чакырганнар, анда егет юл эшләре белән шөгыльләнәчәк. Ярминкәгә 70ләп кеше килде. Алар эш бирүчеләр белән аралашты, үзләрен кызыксындырган вакансиялар турында фикер алышты. Аеруча кирәкле юнәлешләр турында белә алды. Бүген төзүчеләр, монтажчылар һәм инженерларга ихтыяҗ зур. Ярминкә ахырында студентларны потенциаль эш бирүчеләр белән видеоконференцияга чакырдылар. Аларга предприятие, вакансиялар һәм карьера үсеше турында сөйләделәр. Әлмәтнең индустрия скверы Архитайзер порталы премиясына лаек булды. Тор даирәләрдә аны архитектура Оскары дип атыйлар. Шәһәрдә җәмәгать киңлеге 1 ел элек барлыкка килде һәм әлмәтләрнең актив ял урынына әверелде. Бигрәк тә урам спорты белән мавыгучылар аны үз итә. Скверны чит ил экспертлары да бәяләгән. Алтын алмалар турында әкиятләр проектының иң ире арт-объекты Татнефть компаниясе инициативасы белән барлыкка килде. Это, конечно, замечательная идея. Дополнительные возможности детям, где можно провести хорошо свое время. Летний период каникул. Әлеге территорияда тагын бер иҗтимагый киңлек булдыру идеясе алтын алмалар турында әкиятләр проекты оештыручыларында 3 ел элек барлыкка килә. Рәсми рәвештә индустриаль сквер узган ел яшьләр көнендә ачылды. 23нче елда бәйрәмне тагын бер тапкыр кабул итте. Беренче туган көнендә скверга тагын бер бүләк ясадылар. Ул Архитайзер архитектура порталыннан үзгә билгеләү номинациясендә приз алган. А+ бүләгенең мәгънәсен төрлечә аңларга мөмкин. Америка мәктәп билгеләре системасы буенча бу плюс билгесе белән 5 дигәнне аңлата. Архитектура плюс дияргә дә була. Объектның дизайны аның иҗтимагый киңлек буларак ачык булуы, мәгънәви эчтәлеге, заманча булуы аерым бәяләнә. Индустрия сквер җәмәгать киңлеге генә түгел, ул әкиятләр программасында иң ире арт-объектлар күргәзмәсе дә. Беренчедән скверның мәйданы 8000 квадрат метр тәшкил итә. Нефтьнең килеп чыгышы муралы 2000 квадрат метр. Нокта лазер инсталляциясы да күләмле, кояш факелы иң зур, скульптура композициясы санала. Әлбәттә, скейт-паркның да мәйданы киң, ул 1200 квадрат метр алып тора. Тут больше пространства, чем в старом скейт-парке. И посидеть можно, найти друзей, например. Яшеллек скверның айрылгысыз өлеше санала. Рудбекиның нәрсә булуын белергә теләгән очракта, мәсәлән, телефон камерасы белән QR-кодны төшереп алырга кирәк, сылтама буенча аңлатмасы язылган. Әлеге киңлек Татнефть компаниясе һәм Стрит Арт тикшеренү институты тырышлыгы белән барлыкка килде. Әлмәттә юбилейлы 10-нчы Елки фильмын төшерделәр. Берничә шәһәр локациясендә булачак фильмдагы 4 новелланың берсе булачак. Проектка тамашачыга күп фильмнар аша билгеле Евгений Кулик җаваплы иде. Төп рольләрнең берсен Айдар Гәрәев башкарды. Аның өчен Әлмәт кече ватан, шәһәрне шаулаткан вакыйга турында алдагы материалда.
Сигнал буенча актерлар хәрәкәт итә башлый, ятлаган сүзләрен сөйли. Бу вакытта исә иҗат төркеменең калган агзалары тынлык саклый һәм үз эшләрен төгәллек белән башкара. Сәхнә тиешенчә төшерелгәнче дубль артыннан дубль кабатланам. Материалны актриса һәм проект режиссерларының берсе Яна Гладких карый. Круто, что это 10-й юбилейные елки, и мы все имеем к этому отношение. Я всех поздравляю. С Богом! Базилев студиясы генераль продюсеры Лала Рустамова сүзләренчә, 10-нчы фильм кино төшерү өлкәсендә Татарстан һәм Татнефть компаниясе белән партнерлыкның дәвамы. Проект өчен Евгений Кулик җаваплы. Фильм өчен берничә локация карала. Нәтиҗәдә ул Мира спорт комплексы һәм Әлмәт иҗтимагый үзәге янында төшерелә. Был вопрос, где можно насыпать кучу снега, поставить елку, и чтобы нас за это не оштрафовали, и мы искали везде. Дальше ребята уже выбирали сами. Әлмәттә төшерү мәйданчыгына Союз КВН командасының экс-капитаны, студия Союз музыкаль-юмористик телешоу алып баручысы Ойдар Гәрәев чыкты. Ул үз музыкасын танытырга хыялланган гаиләле тыйнак образны башкара. Актерның Җәлил бистәсеннән булуы күп кенә әлмәтләр өчен күңелле яңалык булды. Район башлыгы да төшерү мәйданчыгына килде. Для нас это огромная честь. В год 70-летия Альметьевска, 80-летия нефти Татарстана. Вообще пригласить ребят, чтобы перед Новым годом вся страна посмотрела на нашу нефтяную столицу. Какая она красивая, классная, гостеприимная. Для нас это очень большая радость, и я уверен, что это будет очень круто. Если надо, мы прям тут Голливуд откроем. Если надо, вы просто скажите. Фильмны төшерү июль уртасына кадәр дәвам итәчәк. 10-нчы елки 23 елның 7 декабрендә прокатка чыгачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.